20 июльдән 30 июльгә кадәр Бала, баш пассажир профилактика акциясе кысаларында Питрәч районында чаралар уза. Рейдлар барышында ЮХИДИ хезмәткәрләре балаларны машинада йөрткәндә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу очракларын барлыйлар һәм ачыклыйлар. Шулай ук әти-әниләр белән профилактик әңгәмәләр үткәрәләр. Сөендерә, бу сорауга җаваплы караучы әти-әниләр күбрәк. Есть у меня двое детей, одному вот как раз таки 7 лет и маленькая дочка 1,5 года, и они все в специализированном оборудованном детском удерживающем кресле, которые как раз таки нужны для безопасности наших маленьких детишек. Шулай ук ЮХИДИ хезмәткәрләренең игътибар үзәгендә велосипедта йөрүче балалар. Төп максат җәза бирүдә түгел, әлбәттә, ә кирәкле кагыйдәләрне тагын бер кат искә төшерүдә. Перед пешеходным переходом остановились. Соответственно, да, слезли с велосипеда, велосипед взяли в руку, убедились, посмотрели налево, убедились, то, что машина останавливается и пропускает вас. Кайчак әңгәмәләр белән генә булмый, кимчелекләр дә була. Ел башыннан балигъ булмаганнар эшләре буенча район комиссиясендә 20 административ протокол каралган. Шуларның 11-е юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозган очраклар буенча. Последние материалы, которые мы рассмотрели 17, 16 июля, у нас было заседание комиссии последним, было, мы рассмотрели 7 административных материалов по линии ГИБДД. И, как показал анализ, вот, значит, у нас подростки совершили правонарушение, находясь за рулем автомашин и мотоциклов. Все эти правонарушения, они были совершены в вечернее время, то есть тогда, когда родители находились дома. Это говорит о чем? Что родители, в общем-то, знают, куда их дети отправляются, садятся за руль автотранспорта, не имея водительского удостоверения. Два материала было, когда подростки, сев за руль без водительского удостоверения, совершили ДТП. Узган ел Питрәчтә бу юлда булган фаҗигане күпләр хәтерли. Велосипедтагы бала шунда ук һәлак була. Барысы да җәйге каникуллар вакытында. Балалар башлыча үз-үзләренә бирелгән чакта. Шуңа да әти-әниләргә балаларга карата аеруча игътибарлы булырга чакырабыз. Учитывая то, что вот в этом году у нас такая обстановка, то есть карантин, в основном подростки у нас находятся под присмотром своих родителей. И поэтому я еще раз обращаюсь к родителям: усилить контроль, быть начеку. Все-таки жизнь ребенка – это самое главное, наверное, для любого родителя, для любой матери, для любого отца.